Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз, Йорчолыда хәрби бурычлыларга чираттагы гуманитар һәм шефлык ярдәмен җыю дәвам итә. Яңа ел мөгъҗизасы якынлаша. Йорчолыда традицион хәйрия акциясе старт алды. Грипп килә. Татарстанда кискен респиратор авырулары белән пациентлар саны 20%-ка арткан. Йорчолыда да шундый ук хәл. ОРЗның төп өлеше коронавирус өлешенә туры килә. Ковид тулайым алганда 7,7%-ны тәшкил итә. Бу хакта журналистларга йогышлы авырулар хастаханәсенең медицина бүлеге буенча баш табиб урынбасары Татьяна Аглямова хәбәр итте. Гриппны ачыклау соңгы атнада артты. Беренче чиратта H1N1 дуңгыз гриппы буларак билгеле. Әлеге авыруны юктыру мөмкинлеге зур булган төркемгә 2 яшькә кадәрге балалар, 60 яшьтән узган өлкәннәр, шулай ук аллергия, йөкле хатын-кызлар, онкология белән авыручы кешеләр керә. Алар авыруга тиз бирешә. Йогышлы авырулар хастаханәсенең кабул итү бүлмәсенә мөрәҗәгать итүчеләр саны 3 тапкыр диярлек арткан. Тәүлек саен 60-80 пациент урынына хәзер 247 кеше килә. Аларның 3тән 2се сулыш авырулары, пневмония һәм ковид белән. К мерам профилактики, к неспецифическим мерам профилактики я бы хотела еще отнести влажную уборку в квартире. Не поленитесь, несколько раз в день протирать поверхности, особенно если кто-то болеет. Тщательное мытье посуды вплоть до кипячения. Изоляцию больного в отдельной комнате. Ограничение посещения там родственниками, друзьями, соответственно, в этот период. Шаулыларның салкын тиюдән һәм грипптан саклану буенча үз ысуллары бар. Стараемся от всех болезней, не только от гриппа, и другие болезни, вот на лыжне выздоравливать. Потому что уже возраст, молодежь как-то по-другому, может быть, на работе, а мы стараемся на лыжню выходить, пенсионеры. И грипп здесь, и другие побочные болезни лечим. Лук, чеснок ем вечерами. Что еще? Не знаю. Шиповник завариваю. Пока народными средствами обходимся. У меня не было каких-то серьезных проблем со здоровьем, поэтому я не считаю, что нужно вакцинироваться. Непонятно, как это может сказаться на здоровье. А если оно в целом неплохое, зачем рисковать? Тик медицина хезмәткәрләре грипптан нәкъ менә прививка ярдәмендә сакланырга киңәш итә. 6 айдан прививка ясатырга була, дип хәбәр итте Татьяна Аглямова. Балалар өчен дә вакциналар бар. Йөкле хатын-кызларга иммунитетны 2нче триместрдан сакларга киңәш ителә. Грипп инфекциясы башлануга карамастан прививка ясату мөмкинлеге бар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезнең бер ши торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 89-311-31-31 номер буенча көтеп калабыз. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Йорчолыда хәрби бурычлыларга ярдәм күрсәтүгә битараф булмаган кешеләрнең саны арта бара. Кирәкле әйберләр белән чираттагы йөк партиясын Чаллы бүлекчеләренең берсендә эшләүчеләр җыйган. Алар шулай гуманитар һәм шефлык ярдәме китерүне дә оештыралар. Мобилизацияләүчеләргә беренче чиратта нәрсә кирәклеген безнең тикшерү төркеме ачыклады. 4 тонна авырлыктагы соңгы йөкне волонтерлар ноябрь азагында ук җибәрде. Элегрәк алар Донецк һәм Луган халык республикаларына, шулай ук башкарма комитет ярдәме белән мобилизацияләнүчеләргә ярдәм күрсәткән. Спасибо вам за помощь. Мы все получили. Получили рации, получили пауэрбанки. Будем пользоваться с большим удовольствием. Победа будет за нами. Хәзерге вакытта ярдәмнең яңа партиясын җыялар. Теләге булган һәркем теләсә нинди күләмдә ярдәм итә ала. Шәһәрдәшләр, сезне безнең военнослужащийларга булышырга тәкъдим итәбез. Бик күп ниләр кирәк, анда продуктлар кирәк, җылы киемнәр кирәк. Айрат Аглямов гуманитар ярдәм җыюны оештыручыларның берсе. Башка волонтерлар белән ул йөк ташу белән дә шөгыльләнә. Дәүләттән армияны тәэмин итү бар, тик бу әйберләр өйдән китерелгәч, алар үзләре турында кайгыртуларын, борчуларын аңлап, рухлары һәм кәефләре күтәрелә дип уртаклаша волонтер. Мы, находясь здесь в тепле, уюте дома, должны как-то оказывать такую поддержку ребятам,
собирать, хоть как-то сделать добро. По размерному ряду никак не угадаем. Средний размер мужской так 52-й, 50-й. Я думаю, там выбирать не приходится. Также хотелось бы выразить огромную благодарность неравнодушным предпринимателям и нашим арендаторам нашей торговой базы, которые внесли большой вклад, оказали огромную помощь при сборе данного груза. Жию пункты иртәнге сәгать 7-дән 16 сәгатькә кадәр транспортный проезд 15 адресы буенча эшли. Тулырак мәгълүматны шулай ук 8-917 245 1565 һәм 53 73 56 телефоннары аша белергә була. Базага барып җитү мөмкинлеге булмаса, волонтерлар теләгән кешеләр өчен уңайлы урында әйберләр һәм азык-төлек кабул итә ала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яңа ел мугҗизасы якынлаша. Яршылыда традицион хәйрия акциясы старт алды. Кыш бабай һәм кар кызы сыйфатында башкарма комитет хезмәткәрләре, эшмәкәрләр һәм депутатлар балалар нәрсәләр турында хыяллана. Толырак безнең материалда. Декабрь мугҗизалар тылсымнар вакыты бу чыршыда кыш бабайга һәм кар кызына җибәрелгән дистәләгән хатлар бар. Открыткаларның берсе Әмирнеке малай акыллы колонка турында хыяллана. Здорово. Я считаю, что это хороший выбор. Спасибо. Так что да, с наступающим Новым годом Амира Александровича обязательно поздравим. Илдар Шамилов хәйрия акциясында ел сайын катнаша. Шәһәр советы депутаты сүзләренә караганда, алдагы елларда аңа малайлардан гына хатлар эләккән, ә быел ул бер юлы 2 кыз, Катя һәм Анжела өчен тылсымчы булачак. Я с огромным удовольствием подберу хорошие наборы для рисования, чтобы дети могли развиваться. Мне такие подарки делать очень приятно. Фитнес-клубка абонемент, музыка кораллары, курчаклар, планшетлар, телефоннар, самокатлар, теләкләр исемлеге шундый. Нигездә бу авыр тормыш хәлендә калган яки ата-анасыз тәрбияләнгән балаларның хатлары. Менә монда развивающий планшет в комплекте с батарейками дигән, даже батарейкалар белән язган. Һәм шуңа күрә мин инде бу Тимур Фәритовичне, Тимурчикны, Тимурны, әлбәттә бу теләген тормышка ашырам. Теләкләр чыршысы бөтен ил буенча үткәрелә торган хәйрия акциясы. Бу очракта кыш бабай һәм кар кызы ролендә башкарма комитет хезмәткәрләре, эшмәкәрләр һәм депутатлар. Шәһәр мэры да читтә калмады. Наил Мәгъдиев бер юлы 3 теләкне үтәячәк. Я их не зря положил. Хорошие подарки. К сердцу. Безусловно, я для этих мальчишек и девчонок буду Дед Морозом, если вы не возражаете. Поэтому в преддверии Нового года все, что попросили наши детки, безусловно, это будет выполнено. Тылсымчылар кечкенә шоуларның теләкләрен якын арада үтәргә вәгъдә итте. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарсбанкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның алмашуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яшь чикләве 6+. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Внимание! Грандиозная распродажа мебели, товаров для дома и сна в мебельном центре Соло. Все в наличии и со скидками до 70%. Стильный диван 49 990. Это реально. МЦ Соло 4110А.